Müslimde erta yozdan başlangan yol remontu bugün de devam ete. Rayonның моз җәмгыяте эшчеләре бүгенге көндә Гагарин, Банык урамында тротуарлар ясау белән мәшгуль. Ул дагы елларда ясалган җәяүлеләр юлы машина юлына якын урнашу белән уңайсыз иде. Яңа тротуар юлдан шактый читтә. Шәхси хуҗалыкларга терәлеп үк диярлек эшләнә. Без Гагарин урамында бордюрлар җәябез, чтоб халыкка уңайлар киргә булсын. Эшләр әйбәт бара, тырышабыз, чтоб тиз чыгып төнәр. Элекке тротуар юлга якын торганга, без юлның читеннән ясыйбыз, шоферларга да җиңелрәк булсын өчен. Шашин һәм Октябрь урамнарында бу эш төгәлләнде инде. Тротуарлар өчен средствалар федераль бюджеттан һәм үзара салым акчаларыннан бүленеп бирелде. Эшчеләр ремонт эшләрен кыска срокларда башкарып килә. Гагарин урамында без мост предприятиесеннән 5 кеше шушы урамны эшлибез, брусчатка җәябез. Хабарҗылар куеп бетергәч, бөтенләй заливать бетергәч, брусчатка эше китәчәк. Алла бирсә, бер айдан соң уже бик нык мотор булып, чиста пуста булып калачак. Моннан тыш юлчылар Мөслим Чаллы юлына таба. Мөслим башынан Катмышка кадәр юл аралыгында да юлның аскы өлешеннән тротуар ясау эшенә кереште. Алга таба Татарстан урамы буенча төшеп, машиналар кую өчен стоянка эшләнәчәк, тротуар ясалачак. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.